Габдулла Тукай. Шүрәле. Нәк Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер бу авыл, бик кечкенә. Халыкның эчкән суы бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләк тә җир җиләк. Күз ачып йомганчы һичшиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора гаскәр кеби, чыршы, нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп күккә карап. Юкә, каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр. Берлә-бергә үсә аллы-гөлле гөлләр, көнҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары зәңгәр яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр чәчкәли бу чәчәкләр. Үпкәлиләр чәчәкләрне төрле төсле күбәләкләр киеп киткән булып, тагын да шунда чүгәләп. Бер вакыт чук-чук итеп сайрый Ходайның кошлары. Китә җаннарны кисеп ярып садай хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальня, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман, читләре күренмидер диңгез кеби. Ниһая бихисаптыр гаскәри Чыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре. Карт бабайларның моны күрсәң бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Ах дисең, без ник болайсың, без дә хакның бәндәсе. Җәй көнен яздым бераз. Язмыйм әле кыш көзләрен. Алсу йөзле, кара кашлы, кара күзле кызларын. Бу авылның мин җыен мәйдан, сабаны туйларын. Язмыймын куркып, еракларга китәр дип уйларым. Тукта, мин юлдан адашканмын икән, бит күр әле. Әллә ник истән дә чыккан. Сүз башым бит Шүрәле. Аз гына сабрит әле икәрем. Хәзер язам. Уйласам авылымны, гакылымнан да мин хәзер язам. Билгеле, бу капкара урманда һәр йырткыч та бар. Юк түгел аю, бүре, төлке, җиһан кырткыч та бар. Һәм дә бар монда куян, әрлән, тиен, йомран поши. Очрата аучы булып урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга, монда җен-пәриләр бар диләр. Төрле албасты, убырлар, шүрәлеләр бар диләр. Һич гаҗәп юк, булса булыр. Бик калын, бик күп бит ул. Күктә ни булмас дисәң, өчсез-кырыйсыз күк бит ул. Шул турыдан аз гына 5-6 сүз сөйлим әле. Гадәтенчә аз гына җырлыйм әле, көйлим әле. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер егет киткән урманга утынга ялгызы бер ат җигеп. Тиз барып җиткән егет. Эшкә тотынган баргачук, кисә башлаган утынны балта белән тук да тук. Җәйге көннең гадәтенчә төн бераз салкын икән. Барча кышкырт йоклаган булганга урман тын икән. Шундый тын, яхшы һава да безнең утынчы исә. Алны, артны, уңны, суңны белмичә утын кисә.
Балтасы қолда, егет іштен біраз туктап тұра. Тукта, чу. Ямсыз тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп, безнең егет катып кала аягүрә. Аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Качканмы? Җенме? Я эрәкме? Нәрсә бу? Кытычарлык бик килешсез әллә нинди нәрсә бу. Барыны кәпкә кіребегілгендір, тәмам кармак кеби. Тез түгел куллар, аяклар да бытак тармак кеби. Ялтырый, ялт-йолт киләдер эчкә баткан күзләре. Кытычар күрсәң әгәр төнлә түгел көндүзләре. Яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгы бармайында мингезе. Кәкір түгелдә моның бармаклары. Бик төз түзен, тик килешсез һәрбердә ярты аршыннан узын. Бик озак торгач каршып, күзне күзгә ныктырып, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бердә шикләнмә, егетсин. Мин корак угры түгел. Юлда кисмимен. Шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем, ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине шатланганымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым. Булгалыдыр килдерәп әдәм үтергән чакларым. Кил әле, синдә бераз бармакларыңны селкеп. Яшь егет, килче, икәү уйныйк бераз кетти. Яхшы сүз дә юктыр. Мин каршымы уйныймын. Тик сине шартымга күнмәсең дип мин уйлыйман. Нәрсә шартың? Силе, бичара әдәмчек кенем. Тик тизүк уйныкчы, зинһар нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйлием шартымны сиңа, яхшы тыңлап тор. Әнә шунда бар, ич бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә кич ярдәм бирермен. Әйдә, иптәш, кузгалыйк. Шул агачны бергә ушбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, урман сарыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде, килмичә кире. Китте кушкан җиргә атлап адымын ире-ире. Куйды илтеп авызын ачкан бүрәнәгә бармагын. Кәрим, күрдеңме инде яшь егетнең кармагын? Суккалыдыр балта белән кыстырылган чәйгә бу. Хәйләсен әкрен-әкрен китерәдер кәйгә бу. Шүрәле тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр. Белми инсан хәйләсен, һич балтага күз салмыйдыр. Суккалы торгач, ахырда чәй чыгып бушап китеп, Шүрәленең бармагы калды кысылды шап итеп. Сизде эшне Шүрәледә, кычкыра да, бакыра, сызлана, һәм ярдәменә Шүрәлеләр чакыра. Хәзер инде Шүрәле безнең егеткә ялына, тәүбә итә эшләреннән, изгелеккә салына. Син бераз кызган мине, кытычкары адәм генәм. Моннан ары үзеңә, углыга, нәселеңә тимәм.
başkalardan da didirmem. Ol menim dostum deyip, hangar ormanda yererge min üzüm hoştum deyip, bir avırta kullarım dostum jiber, zinhar jiber. Şürelimi rencitiden nerse var sina, ni var? Tibrene yılkına biçara akılından şaşa. Şol arada yigit ige kitirge mataşa. Hat başından tutkan ul bu şürelini bilmidi. Ulmanın feryatların aslan kalakka elmidi. Yigit hiç yok ikendir merhamet hissin senin. Zinhar merhametsiz. Kimsin? İsmin kim senin? İrtege gelgençi dostlar, tende canımdır seher, şul felem otlı kişi kıstı, diyermin sırsalar. Etsem etim, esin bilip kol. Çin atım, bıltır minim, bu igi tabzan bulur bu. Big biliptir sin enim. Şüreli, feryat itedir, avdan ıçkınmak bula. Hem de ıçkını çiğitke bir iş kılmak bula. Kıçkıra, kıstı, harap etti yavuz bıltır mini. Ulan bir, bu beladan kim kilip yılkır mini. İrtegesin şüreliler bu fikrini tirgiler. Sin cülersin, sin kıtırgan, sin tilirgensin. Biler, eteler, kıçkırmasın. Diş yakşılık birlen değil. İyicüler, kıskanga bıltır, kıçkıralar mı bu yıl?